Шолы ТВ-да яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин, Фәрида Сабирҗанова сәләмлим, иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Хөкүмет кичектерелде. Кеше үлеменә китергән аварияда гаепләнүче Криворучкага карата беренче утырыш булмый калды. Малны хәләл итеп, төгәл итеп, шәригать кылынган туры китереп суюк мөмкинлекләре бөтен җирдә юк. Дин әһелләре эшмәкәрләренең сораулары бар. Республиканың баш ветеринары бүген шәһәрдәшләр гозерен тыңлады. Сынауларны уңышлы үттеләр. Бүген Кама балалар медицина үзәге табиблары ГТО нормаларын тапшырды. Бүген Нариманов урамыннан Үзәк күпергә кадәр автомобильчеләргә бөкеләрдә торырга туры килде. Эш шунда Ярчалы проспектын төзекләндерәләр. Биредә автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре эшли. Хәзер алар пединститут тукталышы тирәсендә юлның өске катламын салдыру, яңа асфальт салу белән мәшгуль. Ремонт вакытында юлчылар проспектта хәрәкәтне чикли. Предприятие җитәкчелеге әйтүенчә, бу эшләрне сыйфатлы башкару өчен кирәк. Бөкеләрдә тормас өчен шәһәрдәшләргә урау юллар сайларга киңәш ителә. Машина йөртүчеләр Нариманов Титов урамыннан һәм беренче юлдан йөрергә мөмкин. Бүген Чаллыда Василий Криворучкага карата беренче суд утырышы булырга тиеш иде. Тик аны 20 августка күчерделәр. Исегезгә төшерәм, 35 яшьлек ир-ат кеше үлеменә китергән юл транспорт һәлакәтендә гаепләнә. Фаҗига 9 июньдә иртәнге сәгать 6 тирәсендә булды. Василий Криворучка идарә иткән BMW ВАЗ-21 14 машинасына килеп бәрелә. Нәтиҗәдә соңгысы берничә тапкыр әйләнеп чыга. Машинадагы 2 кешене хастаханәгә озаттылар, тик 57 яшьлек Илһам Хайбрахмановны коткарып кала алмадылар. Судка аварияда хәлак булган Илһам Хайбрахмановның бик күп туганнары килде. Ул 35 ел КАМАЗ машинасын йөрткән. Кызы сүзләренә караганда, бер тапкырда аварияга эләккәне булмаган. Әти безнең бик яхшы кеше иде. Аны бөтен кеше яратадыр, потому что бер кешегә дә зыянлык китермәде. Хәлакәт белән шушы урында булган иде. Ул вакытта бер гаепсез кешенең өмере үтте. Хәлакәткә гаепләнүче фаҗига урыныннан качып китте. Шулман проспектында метро сәүдә үзәге каршында BMW 4 кеше утырган машинага килеп бәрелә. Соңрак руль артындагы Василий Криворучканың бу вакытта эчкән хәлдә булуы ачыклана. Аны инспекторлар фаҗигадан соң ярты сагать үткәч кенә эзләп табалар. Юл хәрәкәте иминлеге инспекциясыннан алынган мәгълүматларга караганда, Криворучканың күп тапкырлар юл кагыйдәләрен бозуы теркәлгән. 2014 елда ул уен бизнесына бәйле дә тоткарланган. Аны агымдагы елның маенда иреккә җибәрәләр һәм бер ай үтүгә ул юл хәлакәтенә сәбәпче була. Судка бүген Криворучканың әтиянисе дә килде. Бу кайгы хәсрәт бик олы. Потерпевшей стороне и безгә дә без алар белән уртаклашабыз. Безнең улыбыз. Әйтәсем килә, что бик ул тоже кайгыда. Ул хатлар да аларга язды. Аның 3 яшьлек баласы бар. Василий Криворучка хастаханәдә ята. Туганнары әйтүенчә, аның нервлары какшаган. Шул сәбәпле суд утырышы булмады. Аны 20 августка иртәнге сәгать 10-га билгеләделәр. Лесенханова, Радзакиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Василиса Согунованы Санкт-Петербургтагы Поленов исемендәге фәнни тикшерү институтына күчерделәр. Моңа кадәр ул Казанның Республика клиник хастаханәсендә иде. Исегезгә төшерәм, 3 яшьлек кыз Таиландта бассейнда бата. Аны коткаралар. Хәзерге вакытта ул комада. Василисаның әтисе әйтүенчә, кызчыкны дәвалау дәвам итә. Санкт-Петербургтагы институт үзенең белгечләре белән дан тота. Биредә вегетатив, ягъни хәрәкәтләнә, сөйләшә алмый торган пациентлар белән эшләү тәҗрибәсе зур. Әлегә Василисаның хәле үзгәрешсез. Табиблар кызчыкның миешчәнлеген тернәкләндерү өстендә эшләячәк. Шәһәр эшмәкәрләрен салым проблемалары аз борчый. Шуңа да карамастан ачыктан-ачык сөйләшү барышында дәүләт һәм бизнес арасында алтын уртаклык табарга кирәк дигән фикергә килделәр. Чаллыда мондый очрашу соңгы тапкыр июнь аенда узды. Биредә эшмәкәрләр төрле өлкәләрдә үзләрен борчыган сорауларын Рөстәм Миннехановка бирде. Шулар арасында салымга караган мәсьәләләр дә күтәрелде. Республика җитәкчесе салым инспекциясына 3 ел дәвамында алып барылган эшчәнлекләрне анализ ясарга кушкан иде. Бүген эшмәкәрләрнең сорауларына Татарстанның салым инспекциясе җитәкчесе Марат Сафиуллин җавап бирде.
Эшмәкәрләр янына салым инспекциясы хезмәткәрләре ни өчен килә, тикшерүләр нинди нигездә башкарыла. Эшмәкәрләрне иң беренче чиратта әнә шул сораулар борчый. Инспекторлар үз чиратында бизнес вәкилләре янына тикшерү белән килер алдыннан тирәнтен анализ ясыйбыз дип аңлатты. Салым түләү буенча төп критерийлар инспекциянең рәсми сайтында урнаштырылган. Әгәр эшмәкәр алып барган эшчәнлек критерийларының 3 яки 4-сенә каршы килә икән, аның эшчәнлеге шик астына эләгә. Ул салым түләүдән качып йөрсә яки федераль законнарны бозса, урында тикшерүләр уздыру мөмкинлеге арта. Әмма беркемне дә куркытырга теләмиләр. Урта һәм кече эшмәкәрлек белән шәһәрдә 50 мең кеше шөгыльләнә. Это практически Бу барлык хезмәт ресурсларының 5тән 1 өлеше. Кече һәм урта эшмәкәрләр барлык салымнарның 30%-ын түли. Дистәгә якын эшмәкәр очрашу барышында үз сорауын биреп калырга ашыкты. Мисал өчен Артур Туктаров машина төзү өлкәсендә эшли. Ул инновацион грант ала, әмма салым инспекциясында аны дөрес рәсмиләштермиләр. Почему налоговая инспекция? Ни өчен салым инспекциясы икътисад министрлыгы карарын алгач та үз позицияларын яклый. Ул һаман да арбитраж судта катнашуын дәвам итә. Салым инспекциясы судта катнашудан баш тартмады. Бу эшне булай гына хәл итеп булмый дип аңлатты Марат Сафиуллин. Сорау тудырган мәсьәләләр судта хәл ителергә тиеш. есть правоохранительные органы надзора, которые смотрят. Бу сорауларны хукук саклау органнары контрольдә тота. НДС бәясен кайтару-кайтармау криминаль характердагы сорау. Сез безне дә аңлагыз. Эшмәкәрләрнең судка мөрәҗәгать итәргә тулы хукукы бар. Без сезгә каршы киләбез икән, димәк, моңа җирлек бар. Әгәр суд эшмәкәрләрне яклап чыга икән, инспекция НДС яки өстәмә салым күләмен кайтарырга әзер. Кемдер түләнгән салымын кире кайтара алмый, кемдер салым түләүдән качып йөри. Эшмәкәр Иван Шигин яшерен эшчәнлек алып баручылар белән бергә көрәшергә тәкъдим итте. Проводить с ними совместную работу. Без алар белән үзебез дә эшли алыр идек. Мондый эшмәкәрләр башкалар кебек теркәлеп салым түләргә тиеш. Без үзебезнең яктан ярдәм итү программалары хакында сөйли алабыз. Салым инспекциясы бу акцияны хупласын иде. Инспекция әлеге тәкъдимне хуплады. Марат Сафиуллин закон бозучыларны җинаять җаваплылыгына тартырга кирәк ди. Гомумән алганда эшмәкәрләрне салым проблемалары әзрәк борчый башлаган. Сегодня это далеко не в тройке. Бүген бу сорау эшлеккә дә, бишлеккә дә керми. Чаллы буенча салым проблемалары белән мөрәҗәгать итүчеләр саны берәү-икәү генә. Нәкъ 1 ел элек мондый зарланучылар шактый иде. Инспекция һәм эшмәкәрләр арасында тыгыз элемтә булдыру бу проблемаларны хәл итәргә ярдәм итте. Салымга кагылышлы яңалыклар, яңа законнар инспекциянең рәсми сайтында урнаштырылган. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүген шәһәрдәшләрне республиканың баш ветеринары да кабул итте. Очрашуның Чаллыда оештырылуы очраклы түгел, безнең зонадан ветеринария мәсьәләләренә кагылышлы сораулар күп. Бүген кабул итүгә дистәгә якын кеше язылган иде, урында хәбәрчебез булып кайтты. Эшмәкәр Марсель Әлмөхәмәтов кабул итүгә Тукай районыннан килгән. Ул уллары белән бергәләп ит эшкәртү тармагында хезмәт куя. Үз предприятиеләре бар, тик эшләргә ирек бирмиләр ди эшмәкәр. С третьим компартментом мы не можем работать. Без һавада шикелле бернинди тутырыклылык та юк. Бүген безгә Башкортстан һәм башка төбәкләр белән эшләргә туры килә. Ничек тә булса производствоны саклап калырга телибез. Баш ветеринар дуңгызчылык белән бәйле тармакта эшләүче эшмәкәрләрне Африка дуңгыз чумасы куркынычы кискен тору хакында кисәтте. Шуңа күрә тикшерелмәгән предприятиеләр белән эшләүгә рөхсәт бирелми. Тик шулай да проблеманы хәл итүнең әлегә бер юлы бар. Мы комиссионно приедем. Без комиссия белән килеп сезне тикшерербез. 3нче компартаментка күчә аласыз. Әлегә закон моны рөхсәт итә. Чаллы мөхтәсибәте вәкилләренең дә баш ветеринарга сораулары бар. Аларны шәһәрдәшләрне хәләл ит белән тәэмин итү проблемасы борчый. Бар шундай специализирован урыннар, маллар шунда гына чалырга тиеш һәм менә монда инде әзрәк безнең авырлыкларыбыз бар. Менә малны хәләл итеп, төгәл итеп шәригать канунына туры китереп сую мөмкинлекләре бөтен җирдә дә юк. Кабул итүдә шәһәрдәшләрне борчыган тагын бер проблема сукбай этләр мәсьәләсе дә күтәрелде. Аларны атарга ярамый, бары тик аулау гына мөмкин. Тик шул ук вакытта урамнарыбызда йөре белән йөрүче этләр артты. Алар кеше иминлегенә һәм сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Бу мәсьәләне хәл итәр өчен республикада инде менә без тәкъдим итәбез шундый приютлар ясарга, зур шәһәрләрдә, зур район үзәкләрендә. Әлбәттә, республикага инде бу мәсьәләгә игътибар бирелә. Ел сайын без 19 миллион күләмендә инде акча бүлеп бирелә республика хөкүмәте тарафыннан. Без инде районнарга, шәһәрләргә тоткан ит санына карап инде бүлеп бирәбез. Дөрес, баш ветеринар сүзләренә караганда, бу сумманың күп өлеше Казанда кала. Чаллыга һәм башка шәһәрләргә этләрне аулау өчен сумманың аз өлеше эләгә. Инде приютка килгәндә, аны иң элек Алабугада очырга телиләр. Бу юнәлештә эш башланган инде. Ләйсәнханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар.
Табиблар йөгерә, сикерә дә, кирәк булса турникта да күтәрелә ала. Кама балалар медицина үзәге хезмәткәрләре ГТО нормаларын тапшырырга теләк белдерде. Алар бу чараны физкультура көне алдыннан уздырырга булды. Ак халатлылар сынауларны ничек үтте? Алдагы сюжетта. ГТО нормаларын укучылар да, артистлар да, сәясәтчеләр, мәдәният хезмәткәрләре дә тапшыра башлады. Бүген исә табиблар махсус значок алу өчен көрәште. Алай гына да түгел, Кама балалар медицина үзәге табиблары барлык медицина учреждениелары да әлеге сынауларны үтәргә тиеш дип саный. Мы считаем, что это очень замечательная традиция. Бу бик яхшы традиция. Без аны республикада яңартырга телибез. Үз чиратыбызда эстафетаны Казандагы республика балалар хастаханәсенә тапшырабыз. Табиблар турникта күтәрелде, озынлыкка сикерде, гер күтәрде һәм башка ярышларда катнашты. Нәтиҗәләр сөендерә ди алар. Ну, вообще вспомнить. Мәктәптә укыган чактагы физкультура дәресләрен искә төшерергә туры килде. Кызганыч, хәзер спортның уен төрләре белән генә шөгыльләнә. Йөгерү, турникта күтәрелү кебек әйберләр онытылып бара. Барда әйбәт үтте. Для меня тяжелых нету. Алай авыр булмады, прессны тапшырдым, ул иң авыры булгандыр инде. Хәзер эстафета Казан табибларына тапшырылды, шәһәрдәшләр хезмәттәшләренә уңышлар теләп калды. Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10:12, 14 һәм 16 сәгатьләрдә бар тик Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Һәм исегезгә төшерәм, 9 августта Яр буе паркы мәйданында шәһәргә 85 күңелгә 18 яшь тулу уңайыннан зур тамаша концерты оештырылачак. Онда танылган җырчылар килү көтелә, алар арасында Айдар Галимов, Зәйнә Фәрхетдинова, Ришат Ихватуллиннар булачак. Килми калмагыз, бәйрәм сәгать кичке 6-да башлана. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, кичләрегез исән-имин үтсен.